Хәерле көн, хөрмәтле авылдашлар, ватандашлар, олы ихтирамыбызга лаек ветераннарыбыз. Яу кырларында дошманга каршы сугышкан, тылда көнне төнгә ялгап эшләгән, үсмер килеш тормыш арбасына җигелүгә мәҗбүр булган өлкән буын вәкилләре, кадерле әби-бабаларыбыз, хөрмәтле якташлар! Быел без 75 нче тапкыр Җиңү бәйрәмен тантаналы төстә билгеләп үтәбез. Йөрәкләребездә сезгә карата рәхмәт һәм хөрмәт хисләре кабат яңара. Без сезнең тиңдәшсез батырлыгыгыз, фидакарь хезмәтегез белән чын күңелдән горурланабыз. Бәйрәм көннәрендә без сугышлардан әйләнеп кайта алмаган бабаларыбызны, туганнарыбызны искә төшереп, алар өчен дога кылабыз. Ничәмә-ничә еллар узса да, күпме буыннар берсен-берсе алыштырса да, Совет иленең азат халык, халкы батырлыгы беркайчан да онытылмас. Якты йолдыз булып, яшь буыннарга дөрес юл күрсәтер. Ватанны сөяргә, туган илен хакына көрәшергә өйрәтер. Рәхмәт сезгә, хөрмәтле ветераннарыбыз. Гомерегездә озын, сәламәтлегегез нык, көннәрегез тыныч булсын иде. Бәйрәмнәрне киләсе елларда да каршылап, сафларны сирәк әйтмичә, исән-сау күрешергә язсын. Барыгызга да олы рәхмәтебезне җиткерәбез. Ветераннарыбызның батырлыгына баш иябез. Без сезгә мәңге бурычлы. Бәйрәм белән сезне!